Тиздән мөселманнар мөһим бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәкләр. Аңа алдан әзерләнәләр һәм 10 көн дәвамында ураза тоталар. Башка дини бәйрәмнәрдән үзгә буларак Корбан гаете бәйрәме берничә көн дәвам итә. Матди хәле булган кеше Корбан бәйрәмендә корбан чала һәм башка йолаларны үти. Бу Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең биргән зур кешеләргә булган бер зур бүләге. Бу инде менә Хаж ае бит безнең зур хиҗа ае, шушы Хаж аенда кешеләр инде улуг Хаж үтиләр. Шушы улуг Хаҗны үтәп бетергәннән соң Раббыбыз Аллаһ Тәгалә инде кешеләргә корбан чалырга боера. Манзара Савалыннан Батхетдин Салахов терлекчелек белән 20 елдан артык шөгыльләнә. Хатыны Әлфия белән хуҗалыкта 30 баштан артык сарык асрыйлар. Дини бәйрәмнәр, бигрәк тә Корбан бәйрәмен һәм башка истәлекле вакыйгаларны билгеләп үтү өчен күп кеше аларга мөрәҗәгать итә. Шушы маллар белән безнең инде тормышыбызда бар, Аллаһка шөкер. Безнең Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, шундый хәдисе бар: "Сарык малын бетермәгез, сарык малында бәрәкәт бар" дигән. Шулай булгач, без менә тырышабыз инде сарык малын кешебез килгән хәлдә бетермәскә. Гаеткә ул сарыкларны тиешенчә тукландыра һәм дөрес итеп аларны эшкәртә дә. Менә шуңа күрә ул суйган сарыклардан бернинди истә килми, ә киресенчә халык аны бик теләп ашый. Сарыкларны асрар өчен бар уңайлыклар да бар. Алар бина эчендә генә түгел, ачык һавада да йөриләр. Аларга азык, арпа, борчак, кукуруз, сылы көздән үк әзерләнеп куела. Бу менә безнең малларны тукландырып торучы эш атыбыз инде. Каблук. Без моны заводтан 11 елда алып кайттык. 11 елдан бери менә бу безгә сын күңеленнән хезмәт итә. Яхшы тәрбия алган кырмалларга халыктан сорау зур. Аларга бер тапкыр мөрәҗәгать иткән кеше яхшы тәкъдим белән искә алып, дусларына һәм туганнарына да дәшәләр. Күрше Бәдретдин белән бергә кешеләр булып яшибез. Бик әйбәт кешеләр. Просто кешеләр инде маллар белән заниматься итәләр, сыерлары бар, сарыклар тоталар. Менә корбанга сарыклар асрыйлар. Без алардан алабыз сарыклар. Бик әйбәт була сарыклары. Фермер әйтүенчә, йорт хайванын карау күп вакыт алса да, үй эшләре өчен дә ислам диненең төп бурычларының берсе булган 5 тапкыр намаз уку өчен дә вакыт кала. Руслан Мөбәрәкшин, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.